Сорагыз булыр. Әсхәр абый, э, сез бу чакыруны, э, тәкъдимне ничек кабул иттегез һәм э, үзегезнең ролегездә менә сез Сөннәтче бабайның фаҗигасен ачып бирергә теләдегезме яки башка мәгънә салырга теләдегезме тамашачыга? Артист язмышы Артист язмышы бик кызык бит ул. Аның сиңа бирсәләр уйныйсың, әйме? Бирмәсәләр уйнамыйсың. Ну син күпме талантлы бул. Синең талантыңны бер кеше дә күрмәячәк. Чөнки сиңа әйтәсең, бәлкем шушы кеше белән эшләп булмас микән дип. Шушы Сөннәтче бабайны мин фильмга төшерергә тәкъдим иттем. Мин әйтәм, беренче мәртәбә чын татар фильмын эшләгез. Ничек булган ул татар халкы? Ничек яшәгән? Ни өчен шулай булган? Шул турыда эшләгез дип, менә Ринатка мин инде әйтәм, Ринат үскәнем, әйдә инде, шушы фильмны эшлик. Шуннан соң аның Ринатның абыйсына әйттем. Мәскәүдәге беләсез инде, Равил хәзрәтне. Равил хәзрәткә әйтәм, Равил хәзрәт, син инде ярдәм ит, бу фильмны эшлик әле дип. Шуннан вакыт узды. Тагы ак чәчәкләрен төшә башлаган идек, Ринат белән эшли башладым да. Ринат мин әйтәм, әйдә әле. Ну, эшлик инде шушы әйберне мин әйтәм. Ну, нәрсә инде сиңа? Ну, менә вакыт узды да узды да узды. Бер вакытны Ринат миңа әйтә, Әсәр абый миңа Мәскәүдән килде шундый грант. Гаяз Исхакыйны театрда эшлисем килә ди. Әгәр инде теләгең булса, кил, әйдә, бергә эшләрбез ди. Ну, әлбәттә, минем өчен инде мондый әйтү бик зур хөрмәткә мин итеп алдым аны. Ләкин мин укыгачын, әлбәттә, кабул итә алмыйм бит. Мин бит әсәрне кабул итәм. Ә режиссер бит ул бу әсәрне генә эшләмәгән, Гаяз Исхакыйның генә әйттеләр бит, сез бит мәгънәсен аңламадыгыз. Төрле әсәрләрне кертеп, баетып, мәгънәсен җиткерү ул икенче әйбер. Сез уйлаган әйбер түгел ул. Менә әгәр дә Гаяз Исхакый гына булган булса, сез әйтер идегез, да, бу аның әсәре фәлән. Ә инде бөтен әсәрләреннән эшләп, Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай аркылы бирүе, җәмәгать сезгә әйтәм бит, сез аңлый торган кешеләр түгел, аның мәгънәсен. Ну, шушы мәгънәне җиткерә торган әйбергә артистларны өйрәтергә кирәк бит әле. Шуңа әйтү ул бик э, шундый әйбер. Инде Сөннәтче бабай турында әйткәнче, Гаяз Исхакый турында әйтәм. Чөнки мин аның бөтен әсәрләрен яздым радиога. Һәм татарчага эшләттердем. Ни өчен? Чөнки сез укыганда аңламыйсыз аны. Сезнеңчә яңгырамый ул, менә бүгенге телдәге кебек. Ул икенче төрле яңгырый. Шуңа күрә аларның өстенә үз хәрефләрем белән үзләрен төзәтеп, мин аларны яздым. Менә шунда язганда инде мин аңладым. Кем булган ул Гаяз Исхакый? Әгәр дә Гаяз Исхакыйны укыган булсалар, безнең язучылар, алар бер башка өстен булалар ие. Бер башка талантлы булалар. Социалистик реализмнан түгел, әдәбиятнең биеклегеннән, үсешнең. Социалистик реализм дигән сүз бит ул шушы системаны исбат итү өчен эшләү, аның биеклеген ачырга тырышу. Ә бында Гаяз Исхакый ача бөтен дөньяга хас юлны әдәбияттагы биеклек. Шушыны аңлаганнан соң, әйе, күңелемдә ул кешегә минем хөрмәтем әле Дәүләтне торгызу өчен генә түгел, ул бит үзе әйтә, татар дәүләте булмаса, татар халкының киләчәге юк ди. Һәм бик дөрес фикер. Һәм иң гаҗәбе шунда, әле инкыраз дигәнен яза бит, 200 елдан ул татар бетәчәк дип. Ни өчен бетәчәк? Чөнки урыс дөньясын аңламаганга бетәчәк дип яза. Инде без хәзер урыс дөньясын аңлагач, беткәнебезне аңладык. Менә бит нәрсә бара. Шуңа күрә мин гел уйлыйм һәм шулай кабул итәм. Гаяз Исхакыйны аңлаган кеше татар милләтенең язмышын аңлый торган кеше. Ну, әйткәнчә, артистка шулай менә туры килә. Бирсәләр, Ходай Тәгалә бирә, бирмәсә инде, шулай үтеп китә. Ләкин бу әйберне мин э, укыгач та каршы киләм инде, конечно. Миңа җиңелрәк буладыр, ана шул Гаяз Хакыйның Сөннәтче бабай әсәрен генә эшләсәләр. Менә шул әсәр генә эшләнгән булса. Ә инде бөтен әдәбиятта булган көчен күрсәтергә тырышу, аны күтәрү, ул максатка ирешү артистлар тарафыннан икенче уенны кабул иттерә. Әле ул сез андый уенны күргәнегез юк. Ул мәгънәне. Ни өчен? Чөнки әйтәм бит, кайчан шушы көйгә бара ул, әйе, агым белән, анда җиңел була. Кайчан син һәрбер бөек әсәрдән бер өзек, бөек әсәрдән бер өзек, бөек бер әсәрдән өзекләрне тезеп, шушыны күрсәтә алу, ул икенче әйбер. Бездә андый әйбер булганы юк әле. Рәхмәт. Э, Илсаф, э, сез Сөннәтче бабайның дәвамчысы ролен башкарасыз бит инде, әйеме? Э, сез үз чиратыгызда менә нәрсә җит